Qozon Кремлендә бүләкләү тантанасы иртәдән башланып китте. Qozon изге ана иконасы соборын торгызуда катнашучыларга рәхмәт хатлары тапшырдылар. Огромное вам спасибо за тот вклад. Дай Бог, чтобы у вас в жизни, в семьях, с детьми и во всех отношениях было все благополучно. И жить этой доброй миссией, чтобы было хорошо для души. Когда меня спрашивают, что такое счастье, я уже как-то говорил, у меня свой ответ есть. Когда спрашивают, подумайте, счастье – это состояние души. Рәхмәт сүзләре археолог, архитектор, дизайнер, сынчы, рәссамнар, хәйриячеләр, соборны торгызуда катнашып булганнар адресына яңгырады. Әсхат Сәфәров үз чиратында тарихи мирасны кайтаруда Яңарыш фонды һәм аның җитәкчесе Минтимер Шәймиевның ролен ассызыклый. Настоящей душой Бу проектның йөрәге дип мин Россиянең хезмәт герое Минтимер Шәймиевне атар идем. Ул безне үз янында туплап команда булдырды. Әйдәгез аны проектның тәмамлануы белән котлыйк. Бүләкләнүчеләр исемлегендә бүген 90-га якын кеше Татарстан президентының рәхмәт хатларын Әсхат Сәфәров тапшырды. Спасибо вам большое за содействие фонду. Күрше залда Яңарыш фонды җитәкчесенең рәхмәт хаты белән Татьяна Ларионова бүләкләде. Айрат Сиддиков җитәкчелегендәге археологлар командасы соборны борынгысы белән тәңгәләштереп торгызуда зур эш башкара. Күп кенә хәдәр билгеле булмаган собор белән бәйле булган, аның тирәсенә бәйле булган тарихи яңа ачышлар, яңа белемнәр үзебез өчен дә һәм халык өчен дә ачтык. Төзүче, архитектор, дизайнер, рәссамнар осталыгы аерым игътибарга лаек. Это неожидаемая награда. Бу зур командабызның эш нәтиҗәсе, көтелмәгән бүләк. Без шәһәргә, республикабызга тарихи корылма булсын дип тырыштык. Большая работа предстояла. Безнең алда төп бурыч бер гасыр элек җимерелгән соборны элек ничек булган шулай итеп торгызу иде. Килеп чыкты дип саныйм. Төзелеш барышын һәр даим күзәткән телеканал җитәкчеләрен дә бүләкләделәр. Это неоценимый вклад в фонд Возрождения. Мы стали известны не только Татарстану, мы стали известны всей стране, да и миру тоже, во многом благодаря вам. Поэтому примите письмо и огромнейшие слова благодарности. Эта работа продолжится. Спасибо вам за доверие. Главное – это доверие. Мы постараемся его оправдать. Спасибо большое. Спасибо. Бүген собор төзелешенә зур өлеш керткән, тик бүләк алырга өлгермәүчеләрне дә искә төшерделәр. Сүз митрополит Феофан турында. Владыка Феофан – это... Владыка Феофан ул янмаган учакка да ут өстәл торган олы шәхес иде. Дөньяда яшәгәндә бик күп бөек эшләр башкарды. Хәзер ул бакыйлыкка күчте. Соборны торгызу 5 елга сузыла. Аның өчен 3 миллиардтан артык акча җыелган. Бүген ул Казан бизәге. Иҗат әһелләре үз чиратында аның матурлыгын җырларга салган. Минтимер Шәймиев билгеләп үткәнчә, алда тагын бөек эшләр көтә. Киләсе елга Идел буенда ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулу уңаеннан Казанда җәмик мәчете төзү планлаштырыла. Сейчас вынашивается идея о заложении начала строительства мечети. Я не могу так точно сказать, предполагаю, возможно, имени и 1100-летия Асхат Ахмедович принятия ислама. Название было бы очень подходящим. Тантанадан соң кунаклар собор янында истәлеккә фотога төште. Бүген собор ишекләре һәркем өчен ачык. Ул татарстанлыларның рухи мирасы, уртак көч белән торгызылган, киләчәктә кадерләп сакланачак. Халыклар арасындагы дуслык үрнәге булып торучы дини, мәдәни, тарихи архитектура һәйкәле. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы.